Assalamu alaikum muhterem millettaşlarımız. 5. oktyabr bilim bilüvçiler, oktuşular günü. Şen ihlastan bütün kişilerin kileşek buğun terbiyesine bağışlağan müğalimlerimiz, oktuşlarımızını kutlayıbız. Bugün bütün dünya günleri sizin alda baş iye. Rahmet sizge. Biz türlü tübeklerde yaşavşı millettaşlarımız tırmışı hem kün kuruşunda bulgan vakiqalar, şiraşular bilen tanıştıruğumuzunu devam etebiz. Siz Tatarlar tapşırığın qarıysız bugünkü çıxarılışta. Şahıslar sahifesinde tanılgan galim pedagog Züfer Rəmiyev. Biz anı tuqayşı galim deyibiz. Biz anı ishaqayşı galim deyip atıyibiz. Nak minaşuşu sifatları anı bugünkü künde tekstolog galimler arasında özünün mertəbəli oranın olgan şahıs itip tanıta. Şakur avulunda oktuşu Nigayevlar dinastiyesi. Benim oktuşu bulganlığım benim apalarımın geldi. Abıyımın, apalarımın, doğanlarımın. Germekay rayonunda beygrem şaraları. Tomsk ilkesi Barabinka avulunda uzgan üme. İki savaş vaxt, bir ne tügel, ömne karesin, bürsak açılıp gitti orman, matura gitti. Ол Тоқайны үйренуші ғалим, көрнекті фән ішлеклісі, әдебиет ғалимы, текстолог Зүфәр Рәмиев 85 жаслык ғұмыр байрамын белгілеп өтті. Шул оңайдан Тоқай әдеби музейінде ұлы ғалим, зиялы шәхіс деген әдеби шара өзді. Кешеде ғалимнің фикірдәшләре, бірге ішлеген қызметташлары, шәкірттері қатнашты. Ғалимнің татар әдебиеті фәніне кірткен үлеші бик зор. Бүгін шәхістер сахифасында Зүфәр Рәмиев. Текстолог ул әдәбият фәненең хирургы диләр. Зөфәр Рәмиев Галимҗан Ибраһимов исемендәге тел әдәбият һәм сәнгать институтында узак еллар текстология төркемен җитәкләде. 2021 елга кадәр сафта әдәбият сагында була. 53 ел эшләү дәверендә шактый эшләр башкарылган. Шүншәләй иҗатын кайтаруга, Ризида Ганиева белән бергәләп Нәҗип Умови иҗатын кайтаруга, Галискар Вафуров Şıqtay icatım qaytaruğa özümün ölüşüm kirgen deyip sanayım. Minalarını jiydim, redaksiya eledim, hamalar kitablar bulup basılıp şıqtılar. Şunlıktan 20-ci asır başı Tatar Payiz digende eligerek bu şairlerini, yazıcılarını tilge alu qiyin idi. Çünkü eserleri basılıp şıqmay, mine alarının basılıp şıqışına benim ölüşüm kirdi. Zifar abi ömrü bu yığı 28 başı edebiyatın irendi. Ol şir bizden gəli haman irenlerüge deyişli. Çünkü yəli bu şirinin gharab grafikasındağı, gazeta jurnallardağı boytaq materiallar elge qadar okunşılarga kirilisi da gelip jitmedi. Özegiz bilesiz, gharab grafikasındağı yazularını okunşılar künnen kimibit. O yağı da var. İkinci yaqtan ol Tuqay həm İsqaqi bilen yeneşe onlarının zamandaşların irendi. Аларның иҗаты оша, димәк, без бу бөек шәхесләребезнең безгә күренеп җитмәгән кеше буларак, шәхес буларак яңа сыйфатларын ашабыз. Ул тыныч кына, артык шауламый торган, ләкин ул безнең иң кырын, аның эшчәне күп кырлы, шушылар арасыннан текстолог. Бездә текстологны карыйлар, вагыш инде ул фәлән, ләкин ул фәннең нигезе. Анда хәзер шушындый газета журналларда, төрле басмалардагы шушындый нәрсәләрне, текстларны карарга кирәк, аларны чагыштырырга кирәк, аларны бастырырга бергәндә аңлатмалар бирергә кирәк. Бу шул тикле теге ниле сабырлыкны, шул тикле тырышлыкны хезмәтне сорый һәм билимне сорый. Менә Зөфәр Рәмиев шушылар буенча мин аны беренчеләрдән дип куям. Dilesi koysa hizmetin olup korasan da, dilesi koysa makalesi adı ensiklopediden bir tercihlerden bir hata da varmışsın sinanda. Nişik var, tükür, olabilşa, beyan idu, hem olarga nıklı nigizde şarkı. Тоқай энциклопедиясы өчен Зөфәр Рәмиевка хәзер үк һәйкәл куярга була ди хезмәттәшләре, әдәбият галимнәре. Энциклопедияның баш мөхәррире Зөфәр Рәмиев бу эштә бөтен әдәбиятчыларны туплый. 2 дистә ел тырышлык нәтиҗәсе, 900 биткә якын күләмле хезмәт. Аны рус телендә дә чыгарырга иде ди Зөфәр Рәмиев. Анда никадәр мәкалә, никадәр материал, бу эшне теге бер җипкә теге дилбегәсен тоту, уйыштыру, ул алар намус белән, шушындай тыныч кына, сабырлык белән башкарды. Һәм менә bu indi kitap çıktı. Bu indi Tuqay'ına tügel. Bizning tarihimizning
bizim edebiyatımızın, bizim ruhi mirasımızın da bir neye şuşunday kıymetli yetkere. Zifer Amiyev'nin doktorluk disertasyası 20. yüz başında avtorluk meselesine bağışlana. Ul uzak yıllar Abdullah Tokay'nın tahallüslerini de irendi. Gümümen büyük şağırını irenesi de irenesel diyen fikirde ol. Birinciden eli bütün eserlerde tabılıp bitmeden. Niçin tabılıp bitmeden? Tokay o zamanında gazetelerde işleyen bitindi, özde bitnekler işleyen, jurnallarda çıkan, koy bir eserlerin psifdanim bilen çıkarken tahallüs bilen, onları açıklamaya koy bir eserleri, avtırsız da çıkan olurken mümkün. Koy bir eserlerin mesela Rafik İmaviş Nafi Haydadriye, Urazike'de Rus gazetelerinde Rusya'da çıkarken ol deyip, mene, мындай излисе әйберләр бар әле. Зифер Әмиев Кама тамагы районы Уразлы Иске Каратай авылы турында да китап туплап чыгарган. Бу аның туган авылы. Галим 1938 елның 25 июнендә дөньяга килә. Мәктәпнең 10-нчы сыйныфын тәмамлагач 22-нче заводның техник училищесына фрезеровщик булырга укый. Аннан армия сафларына чакырыла. Казан дәүләт университетының читтән торып уку бүлеген 1967 елда тәмамлый. Һәм тормышын төптән үзгәрткән вакыйга диплом җитәкчесе итеп Галим Резида Ганиеваны билгелиләр. Диплом өчен яхшына яздым, ул мине инде 7 мәртәбә яздырам, мин сине дип чирәгән истәе. Ну, хәзер анча хәтерләмим, бик каты торды миңа. Мине Şakti üretti bu. Kinet kine havadan alıp yazmazsa, materyalga nigizlenip, materyallarını tavıp, şularga nigizlenip. Hem de şunda indi. Mahabbetin bit başlanıyor, o neçik başlandı, tügel minutun saatini eğitip bulmay. 52 yıl birge onlaşıp tatu yaşiler. İkisi de tınış hılıklı, birbirine ukkalep yürü yok. Yer baş, hatı muyen degen söz var bitindi. Min üzümünü baş deyip de, onu muyen deyip de göz aldına getir almayım. Biz de tigizlik buldu. İki bola Avustralyalar ulları Bulat fizik, profesör Türkiye'de üniversitette okuta. Kızları Halide ise 36 yaşında yol halakatında vafat bulgan. Fende hem okuşlarında yuvanış tapkan ol. Biz indi şirattan türüp aspirantlar, ferovilarda, zilabalarda disertansiye yaza başladı. Biz indi birimiz gireydi, İkinci biz kütüp tıra, naşlay alışınıp, buna tüne alar da yaptı. Biz indi tüktük gelip gireydim inşallah'dan kilgende. Biz ile payında yürüp şey tabına nezirli. Ben avı faydıp kreşte, hem indi diz güne üzerinin eyvirlerini koyup, şulayı bizden yanda oturup, bizge buluşa, nezirli tinker patalarını düzeltişe, çıganaklar kursete, Zifer abi turunda silagende onun şayan tililigini iskalığa diler idim. Yeş, mine biz studentlar, bitindi oynayışını bitirgen gana studentlar kilgeçtin aspiranturuğa kirge. Bizden şunda uyan külkü bilen fen dünyasına alıp kırıp gitti. Fenli disertasiya yazganda indi, o minim fenli jitekşim buldu. Min disertasiya yazgan vakitler alarının gailelerinde alır kaygı bulgan vakit edindi. Lekin şuna karamastan alar her vakit fenli işime yöneliş berip, min irengen temaga tağında materiallar taup ve şular bilen indi yerdem edip tırdılar. Ol muallim. Mena kubimiz onlara müracaat edilmemiz biz. Hem anın tağın yaş kadarlarının üstündürkesindeki hizmeti, doktorluk hem kandidatlık disertasyonların yoktuğu sayıdının ilmi serketiyle bulunur. Ebu bir şu kadar zor hizmet. İki galim Zifer Рәмиев һәм Резида Ганиеваның китапханәсе бик зур булган. Хатыны вафат булгач, китапларның бер өлешен ул аның туган авылына, Яшел Үзән районы Кеше Шырданга җибәрә. Күпмедер китапларны Татарстан Фәннәр академиясына бирә. Тукай әдәби музеенда Зифер Рәмиевка меценат билгесе тапшырдылар. Ул музейларга ярдәм итүчеләргә бирелә. Ни язгандыр, менә хәзерге вакытта бер җыентык әзерлим үземнең басылмаган хезмәтләремә кертеп һәм Uzun turunda kişiler nişek motor eyse, yemsiz mi etkenler, şularına ziyip bir kitap edip çıkarmak istedim. Onlar gazete, jurnallarda çıkardılar. Lakin indi bir kitap edip çıkarmak deyken uyum var. 85 yaşında da edebiyat bilen yaşıyor. Niyetlerin tırmışka aşırırga yazsın. Selametlik dileyibiz. İlgir Oksinedinova, Vladimir Guryanov, Tatarlar, Kazan.
Свердловск өлкәсе Шакур ауылындағы Нигаевлар нәсілінің оқыту ішкәнлігі 450 жыл тәшкил итә. Нәсіл шәжәрәсін барлағанда Ғалия ханым Әхмәтова өзінің бабасы исламның қойшандыр ауыл мұлласы болып мәдрәсәдә шәкірттәр оқытқанын ашықлаған. Өзі исә 60 жыл рус тілі һәм әдәбияты оқыта. Нигаевлардың оқытушы династиясы хақындағы шығышын Шакур мәктәбе оқушылары белән бергә безнең хәбәрчеләребез дә тыңлады. Ғали Әхмәтов Шәкүр ауылы мәктәбенең 6-нчы сыйныф оқучылары өчен бала шактан ук таныш оқытучы. Аларның әти-әниләре мөгаллимдә белем алган. Ғали апаның хезмәт стажы 60 ел. Ә бүген алар өчен тагын бер мәгълүмәт ачыкланды. Ғали апа оқытучылар династиясеннән. Инде берничә йөз ел дәвамында әлеге зур гаилә балаларга белем бирү өлкәсендә хезмәттә тора. Династия – это когда несколько поколений продолжают одно дело какое-то. Нам сегодня рассказали про династию Нигаевых. Самое первое поколение – это был ислам. 450 лет вести одну династию – это очень сложно, наверное. Я очень хорошо знаю, что такое династия, потому что у меня мама с папой – учителя. И глядя на них, я буду учиться и стану учителем. Ғали Әхмәтова Нигаева Свердловский дәүләт педагогия университетының рус теле һәм әдәбиәте факультетын тамамлый. Династияның өлкән буыннарыннан балалар белән эшләүнең катлаулы икәнен аңлый идем. Әмма оқучыларның синең ярдәмең белән белемле, тәрбияле кеше булып үсүләрен күргәч, бар кыйынлыклар да онытыла. Үз ишеңә канәгать буласың, ди мөгаллимә. Минең оқытучы булганлыгым минең апаларыман килде. Абыйман, апаларыман, туганнарыман. Вот, иң беренче шулардан килде. Минең әнием тоже 4 тел белгән. Русча, башкортча, татарча и араб телен белгән. Ул тоже нидә балаларны, крестьян балаларын ишектер нашлай укырга үрәтергә тырышкан. Мәчеткә йөргән. Потому что безнең корттай не булгач инде, мулла булгач, әнием тоже шулай укырга үрәткән. Минең бүтә төптән килә. Төптән фис. Предкаларыман килә. Шәкүр ауылы мәктәбендә оқытучы Нигаевлар династиясеннән булган Ғали Әхмәтовның туганнан туган сиңелләре дә эшли. Укырга киткәндә мин менә шушы апалар була торган, үземнеке укыткан апалар, апаларны яраткыннан соң менә шушы укытучы буласым килгәнне үзем дә белдем. Династия турасында вакытны белмәдем. Соңгыдан гына мин бу мәктәпкә эшкә кергәс, уже шу династияны продолжатель икәнемне генә аңлап белдем. Инде не конечно уразлыгам үзем буенча. Барыбыз да 5-нче поколениягә керәм икән. Балларым турасында белмәем. Думаю, что алар продолжать итә торган түгелләр. Үзләренеке теләкләре бар, икенче җиргә китәбез диләр укырга. Может, аларның баллары ала бирса. Нигаевлар династиясыннан Әлфия Хасанованың 4 баласы да шулай ук мөгаллимлек һөнәрен сайлый. Алар филологларга, музыка һәм физик тәрбия укытучыларына укып чыккан. Шушы авылда туып үстем, шу мәктәптә укыдым, шу мәктәптә эшлим. 42 ел инде мин эшләгәндәм. Балаларны бик нык яратам. Мин үлем алар да мине бик нык ярата. Бер-беребезне аңлыйбыз. Матур үтә дәресләр. Кай вакытта балалар үзләре генә дәрес үткәргән вакытта да мине кабатлыйлар дип уйлыйм. Минең онык чыгым Каролина минең эшемне дәвам итә дип уйлыйм. Шул ук премиялар, дипломнар алып бик кызыксына инде. Молодец дип уйлыйм инде кызымны. Бер мәктәптә укытучылар коллективының яртысы бер-берсе белән туганнар булгач, эшләү җиңелме? Безнеңчә җиңел. Чөнки алар әлеге уку йортының киләчәгенә, мәктәп проектларының чынга ашыруга зур җаваплык белән карый. Бу бит гаилә эше. Инсаф Абдулла, Әлфия Габдушева, Салават Кыямов, Татарлар, Свердловск өлкәсе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез Татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Гермәкәй районында бәйрәм чаралары. Томск өлкәсе Барабинка авылында узган үмә. 2 сәгать вакыт берни түгел, менә карайсың, берсәк ачылып китә урман, матур әйтә. Башкортстанның көнбатыш өлешендә урнашкан Татарстан Республикасы һәм Оренбург өлкәсе белән чиктәш булган Ермәкәй районында көзнең матур көннәрендә ел сайын төрле мәдәни чаралар оештырыла. Агымдагы елда да урындагы милләттәшләребез традицияләренә тугры калып, Иске Турай, Кулбай авылларында һәм район үзәге Ермәкәйдә чын бәйрәм оештырды.
Bu hafta olarak yerlikteki haberçilerimiz sürjetinde. Eski Turay Jalilşi Garif Şabayev'nin tuğan ağılı bularak belgeli. Ауыл халқы район администрациясы вәкилләре укытучылар белән берлектә Гариф Шабаев бюстына чәчәкләр салынды. Тантаналы чара үткәрелде. Шушы бюстны булдыруга финанс көч салган Раил Латыповка бөтен дөнья татар конгрессын татар милләтенә күрсәткән улы хезмәтләре өчен медале тапшырылды. Бу безнең өчен инде авылның бер бизәге булса, яшьләр, балалар өчен бу патриотик тәрбия бирү чарасыдыр да дип әйтәсем килә инде. Иске Турайдагы күркәм чарадан соң Татарстан кунаклары Кулбай авыл янындагы Бакыр тауга юнәлделәр. Бу тауның башыннан Башкортстан, Татарстан, Оренбург өлкәләре күренеп тора. Җирлектәге еллар дәвамында килгән гореф-гадәт буенча тау башында тәкъбир әйтелде. Ияка нәбуду ва ияка нәстаин. Ля иляха илляллаһу, Аллаһу әкбер. Әйткәндәй, бөтен дөнья татар конгрессының башкарма комитеты рәисе Данис Шакировның тамырлары Кулбай белән бәйле. Әнисе шушы авылдан булу сәбәпле Данис Фәнис улының балачагы әлеге урында узган. Без балачактан ук менә шушы бакчаларда Кулбайның бик үзенчәлекле булган тау битләрендә аларның чишмәләрен суларын ишкән егетләр менә эш бер туган Кулбай халкы әйтә иде. Бу Рифкат белән Фүлерә уллары дип. Кулбай авылында бу көнне бәрәңге бәйрәме оештырылган иде. Икенче икмәк дип йөртелгән ризыктан күп төрле сый әзерләнгән авыл халкы. Безнең ярмәкәй халкы Кулбай авылы бәрәңге үстерергә ярата. Шуңа да бер генә менә Айрат Галимов кына 16 төрле бәрәңге пешергән. Һәм безнең бүген бәрәңгездән пешерелгән төрле-төрле аш-су, камыр ризыклары бар иде. Күп еллар дәвамында Кулбай мәктәбендә биология укыткан. Бүгенге көндә хаклы ялда булган Айрат Галимов үз бакчасында 21 төрле сорт бәрәңге үстерә. Анда немец сорты, например, галлы бар, карнет дигән сүз бар, Родриго. Аларның төсләре төрле-төрле кызыл, сары бәрәңгеләр, яки ак ишле. Например, синеглазки дигән бәрәңге, зәңгәр күзләрнең күзләре зәңгәр була. Миндә 2 төрле сүз аның бар, кызыл казурасы, кызыл кабыклы синеглазки. Бар караңгырак төрле. Урындагы ансамбльләр, үзешмәкәр җырчылар кунакларга төрле концерт номерлары тәкъдим итте. Сәфәрнең тагын бер ноктасы Ярмәкәй районы үзәге Ярмәкәйдә узучы Ык буе халыклары фестивале. Чора районында 1994 елдан уздырыла һәм җирлекнең визит карточкасы булып тора. Әлеге проект Башкортстан Республикасы хөкүмәте һәм Республика мәдәният министрлыгы ярдәме белән гамәлгә ашырыла. Ихластан сезне бөтен дөнья татар конгрессы исеменнән, Ихластан Татарстаннан, Казаннан зур сәламнәр алып килдек сезгә. Бөтен дөнья татар конгрессының башкарма комитеты рәисе Данис Шакиров һәм Бөтен дөнья башкортлары корылтайы башкарма комитеты җитәкчесе Юлдаш Йосыпов үз чыгышларында халыклар дуслыгы, милләтара хөрмәт хакында сөйләделәр. Фестивальдә Ак елгасы ярларында яшәүче төрле милләт кешеләре Башкортстан Республикасы, Татарстан һәм Ырымбур өлкәсе районнарыннан һәм шәһәрләреннән 20-дән артык иң яхшы вокаль, хореография коллективлар катнашты. Чара барышында Ярмәкәй егетләре ансамбле җитәкчесе, билгеле композитор Рәис Ханнановка Бөтен дөнья татар конгрессы исеменнән тальян гармун тапшырылды. Ярмәкәйдәге чаралар Татарстанның халык артисты Зәйнәп Фәрхетдинова һәм Татарстанның атказанган артисты Айнур Муратовларның чыгышы белән тәмамланды. Башкортстанның Ярмәкәй районыннан Гөлшат Сафин, Рузил Имамов, Татарлар. Томский районында урнашкан Барабинка авылында хәерчеләр булмаган ди тарихчылар. Бердә һәр вакыт бай кешеләр яшәгән. Алтын сәнәгать эшмәкәрләре, тормышның башка өлкәләрендәге эшмәкәрләр, җаваплы һәм ышанычлы дәүләт хезмәткәрләре. Аларның тыкымнары ата-бабалары истәлегенә дә, изге урыннарына да сак карыйлар. Өмәләр, зират каршындагы урнашкан мәчет территориясында төзекләндерү ел дәвамында даими үткәрелә. Ә озын кыш алдынан бу урыннарда чисталык урнаштыру мәҗбүри. Кисәләр, чабалар, яралар, ташыйлар, бушаталар. Бу чын ирләргә хас булган эш фигылләре белән биредә барган өммәдә файда китерергә теләүчеләрнең эшләрен тасвирларга мөмкин. Томск өлкәсенең төрле почмакларыннан киләләр алар. Бу инде ябылган зиратны чистартырга.
Шамил, мына бу зиратта сизнең кемнәрегез күмелгән? Прямой наследник бар. Абием 100дан артык ел торды. Бик уважаемый кеше иде, укымышлы иде. Ә кем аның исеме иде? Гөлбани. Гөлбани Муслимова. Ел дәверендә биредә беренче тапкыр бу составта җыелалар үз теләкләре белән. Арада нинди генә хөнәр ияләре юк. Инде лайыклы ялдагылар да, машина йөртүчеләр, күрше каладагы зур предприятие җитәкчеләре, юристлар, программистлар һәм башкалар. Элекке бабайыбыз бар иде, Рахимҗан бабай. Ул үзе генә монда тәртиптә тота иде зиратыбызны. Аннан соң ул вафат булгач, уйладым да әйтәм, халыкны җыштырырга кирәк, гаетләргә генә түгел. Шуңа күрә ел саен яз вакытында һәм кызын ике мәртәбә елына җыелып, нашлар тәртипкә куябыз. Ине гырып гадәт булып чыкты безнеке. Икенче ягы бар анакы, рухи ягы. Ата-ананың каберләреннән күрәләр, балаларын китерәләр. Теге дөньяны онытмас өчен мондый гырып гадәт яхшы булыр дип уйладык. Нинди генә кызыклы гаилә тарихлары, хикәяләре ишетмәдек без бу аралашу өчен уңайлы булмаган урында. Бу зиратларга инде рәхмәт безнең хәзрәт Юсепкә организовать итә. Без команда яз башында кезен нәрсәләр тырышабыз, килеп хатыгылган агачларны бик инде кузгатырга мәйтләрне ярамы диәләр. Бик андый тырышып нитмибез, ну егылган агачларны, бутакларны булса да берсәк заборын коя, шипка агырган итәргә кирәк дип шулай елда килеп тырышабыз. Ике сагать вакыт берни түгел. Менә карыйсың, берсәк ачылып китә урман, матурайып китә. Ә менә бу Фатиха сүрәсе белән бизәлгән чардуганнарны алтын куллы Зәйнетдин исемле оста яраткан хатынына һәм улына ясаган. Үзенә андый матур һәйкәл ясаучы табылмаган ди. Аның каберен чистартырга алынган туганы. Ул в Красном Яру когда жил, аларда в газете даже было. Дом из сказки фотографировали, вот он, да. Все в изразцах было, все это красиво. И вот он всю жизнь этим занимался. Өмәгә килүчеләрнең күбесенең бу зиратта беркемі дә җирләнмәгән, ләкин алар чистарыну гадәтен башкарып, бакыйлыкка күчкәннәрне хөрмәтләүне чын күңелдән үз эше итеп саныйлар. Бу үзенә күрә халкыбызның хәтерен барлау гореф-гадәтләренең берсе. Мәскәүдә булдым, зиратта булдым. Карадым, ну да, бу артист күмелгән, Никулин. Матур эшләнгән кабере. Үзе шулай утырган, кайгыда карап. Эте дә рәттән, аның яраткан эте бар иде. Вот, аны карадым, иттем, анасы. Киттем, икенчеләрне карарга нитергә. Бардым, карыйм, нәрсәдер бастым да, нәрсәдер шулай күңелдән чыктыр. Тыгын итеп киттем, әйтәм, карыйм, плита, бетонный плита. А плитада язылган. Не топщи мой прах, я дома, а ты в гостях. Томскидан Елена Сафирна, Анатолий Шустов, Татарлар. Бүгінгі мен ашылар, хүрмәтле тамашачыларыбыз. Төрле милләт кешеләренең иң югары максатларга ирешү өчен берләшүе, ватанга карата чиксез мәхәббәте һәм ватанпәрвәрлеге халкыбызга тарих сынауларын җиңеп чыгарга ярдәм иткән. Без көчле, бердәм халык. Исән-сау булыйк.